Исәнмесез, хәерле көннәр. Мин Алсу Файзуллина, миннән лайфхак. Карантиннан соң тавышны ничек рәткә китерергә. Беренчедән, урамнан кайтып кергәннән соң хәзер чәчәк ата бөтен дөнья, әйме авызны чайкарга кирәк, шулай ук тамак төбен чайкарга кирәк. Ул вируска да каршы һәм тавыш яраларын рәткә китер өчен дә менә дигән әйбер. Үзегез белгәнегезчә, связкаларыбыз, ягъни тавыш яраларыбыз безнең мышцалар, шулай ук ул спортсменнарныкы кебек гел тонуста булырга тиеш. Спортсменнар гел йөгерәләр, шуңа күрә без дә беренче распевка ясап алыйк әле. Салкын су эчмәскә. Әгәр дә сезнең тамак төбегез салкын суга ияләшмәгән икән, ул салкын тирергә менә дигән бер фактор. Салкын тисә, төрле авырулар барлыкка килә, төрле вируслар. Тавышны сакларга кирәк. Тавыш ул җырчы өчен